Шаян ТВ каналы үз эфирен дәвам итә һәм чиратта акыл батыл тапшыруы. Һәр шәршәмбе көне Шаян ТВ каналында акыл батыл тапшыруын карый аласыз һәм үз кешегезне сыный аласыз. Бүген үз кешеләрен сынарга дип Эльвина һәм Зилә исемле кызлар килде. Исәнмесез, кызлар? Исәнмесез. Минем иң яраткан дәресләрем татар теле, рус теле һәм тарих. Чөнки алар бик кызыклы, мәгълүмати һәм мавыктыргыч. Һәм бу дәресләр миңа бигрәк тә җайлы биреләләр. Мин буш вакытта китаплар укырга, төрле рәсем һәм кул эшләнмәләре ясарга яратам. Минем иң яраткан дәресләрем бу татар теле һәм технология дәресе. Чөнки бу дәресләр бик мавыктыргыч һәм кызыклы. Мин татар теленнән һәм технологиядан төрле конкурсларга һәм олимпиадаларга бардым. Татар телендә мәктәп турында мин беренче урын алдым. Район этабында 3нче урын алдым. Шулай ук мин технология буенча Алабуга шәһәренә барып, андагы олимпиада шулай ук 3нче урын алып кайттым. Буш вакытында мин шигырьләр язарга яратам, яисә өйрәнергә һәм хикәя әкиятләр язам. Афәрин, бик шундый креатив кызлар килгән безгә бүген. Сезнең белән танышуыбызга бик шатмын. Сезгә уңышлар телим. Сез уен уйнарга, сорауларыма җавап бирергә әзерме? Әйе. Яхшы, аягасы әйдәгез. Башлыйбыз. Акыл батыл тапшыруны беренче турын башлыйбыз. Кагыйдәләр белән таныштырам. Беренче турда сезгә 3 сорау яңгырый. Һәм сорауларга сез үзегез җавапларыгызны бәялисез. Моның өчен сезгә 0-дан алып 10 балга кадәр сайлау мөмкинлеге бирелә. Әгәр дә инде җавабыгыз дөрес икән, бал катнашучы исәбенә була. Әгәр дә юк икән, бал гомуми исәптән алына. Шуңа күрә игътибарлы булыгыз, сорауларыгызга җавапны уйлап бирегез. Җавап вариантларын тәкъдим ителә. Шуңа күрә бераз җиңелрәк булыр дигән өметтә сезнең белән уенны башлыйсы килә. Әгәр дә сез әзер булсагыз. Сез әзер? Әйе. Беренче сорауны яңгыратам. Тел белеменең кайсы бүлеге сөйләмдәге авазларны өйрәнә? Бу сорауга беренче булып Эльвина җавап бирсен. Эльвина, бу сорауга җавабыңны ничә балл белән бәялисең? 10 балл бирергә әзерсең. Яхшы. Татар теле белән дуслык бар ахрысы. Яхшы. Зилә безнең ничә балл белән бәяли? 10. Шулай ук 10. Татар телен яратасыз инде. Әйе. Орфография, морфология, фонетика, лексикология, грамматика, синтаксис. Демәк, бу җавапларның кайсысы сөйләмдәге авазларны өйрәнә? Минемчә фонетика. Фонетика авазларны өйрәнә. Әйе. Бәлки синтаксистер. Фонетика. Ни өчен? Чөнки синтаксис ул сүз тизмәләрне өйрәнә, фонетика авазларны. Зилә ничек уйлый икән? Бәлки орфографиядер. Мин Эльвина белән килешәм. Синеңчә дә фонетика авазларны өйрәнә. Орфография булса, мәсәлән. Орфография ул сүзләрнең дөрес язылышы кагыйдәләрен өйрәнә. Чынлап та, фонетика ул сөйләмдәге авазларны өйрәнә. Афәрин кызлар, 10 балл һәр кайсыгызга да. Икенче сорауга күчәбез. Кайсы файдалы козылма табигатьтә сыек хәлдә табыла? Бу сорауга җавапны беренче булып Зилә бирер инде. Ничә балл белән бәялисең? 9 балл белән. 9. Яхшы. Эльвина, син? Мин 10. Син бик үзенә ышанган икән. Шулаймы? Ярар. Афәрин, уңышлар телим. Җавап вариантларын тәкъдим итәм. Табигый газ, нефть, гранит, таш күмер, известь таш, тимер рудасы. Җавап вариантларын сезгә тәкъдим иттем. Зилә, җавап бирергә әзермисең? Әйе. Димәк, кайсы файдалы казылма табигатьтә сыек хәлдә табыла? Нефть. Бәлки, известь таш та сыек хәлдә табыладыр. Юк. Ул каты хәлдә табыла дип. Әйе. Эльвина ничек уйлый? Минемчә дә нефть. Нефть сыек хәлдә табыла дип уйлыйсың. Әйе. Икенче төрле нефть ничек дип әйтәләр? Кара алтын. Кара алтын, ягъни нефть табигатьтә сыек хәлдә табыла. Афәрин кызлар, бик дөрес җавап бирдегез. Өченче сорауга күчәбез. Җир шарындагы иң зур су асты хайванын атагыз. Искә төшердек. Су астында бездә нинди хайваннар яши икән? Һәм әйдәгез, бу сорауга беренче булып Эльвина җавап бирәчәк. Ничә балл белән бәялисең? 7. 7. Балларын түбәнәйтә башладык.
Зилә, син? Мен шулай 7 балл. Җиде бак қойың хәзер. Ярар, әйдәгез җавап вариантларын тәкъдим итәм. Димәк, соравыбыз җир шарындагы иң зур су асты хайваны. Дельфин, акула, кашалот, зәңгәр кит, сигезаяк, скат. Минемчә, бу зәңгәр кит. Зәңгәр кит иң зуры дип уйлыйсың. Ие. Зилә, Мин дә зәңгәр кит дип уйлыйм. зәңгәр кит. Ә ни өчен ул зәңгәр икән соң? Чөнки ул зәңгәр төстә. Зәңгәр төстә, ул чынлап та зәңгәр төстә. Ничек кенә гади яңгыраса да, бу чынлап та шулай. Һәм чынлап та зәңгәр кит җир су асты хайваннары арасында иң зурысы. Афәрин, кызлар. Бик яхшы уйнадыгыз беренче турны. Үзегездән канәгатьме? Әйе. Ие. Беренче тур буенча нинди тәэсирләрегез, нинди фикерләрегез бар? Беренче тур бик җиңел булды, киләсе турда шулай җайлы булсын иде. Ярар, киләсе турга алайса күчеп карыйк, аның җайлымы, җайсызмы икәнен соңыннан әйтерсез. Сөйләштек? Әйе. Акылбаты тапшыруы дәвам итә. Һәм хәзер без сезнең белән Татарстаныбызда туган күренекле шәхесләр турында сөйләшербез. Чөнки икенче турыбыз бүген нәкъ менә аларга багышланган булачак. Икенче турның кагыйдәләрен аңлатып китәм. Беренче баганада сезгә безнең күренекле шәхесләребез исемлеге язылган була. Икенче баганада аларның кайда яшәгәннәре, ягъни кайда туганнары. Сез шуларны туры китергә тиеш буласыз. Сөйләштекме? Һәр дөрес җавабыгыз өчен сезгә 1 балл куела. Әгәр дә кагыйдәләр аңлашылса, әйдәгез биремгә күчик. Димәк, безгә Иван Шишкин, Әлфия Авзалова, Илһам Шакиров, Габдулла Тукай, Сара Садыкова. Шушы шәхесләребез бирелгән. Әйне туган җирләр исемлегендә Арча, Казан, Алабуга, Актаныш, Сарман районнары язылган. Исегезгә төшердек. Беренче булып бу турда безне уйнаячак Илгиз. Син җавап бирергә әзерме? Ие. Минемчә, Иван Шишкин Алабуга шәһәрендә туган. Әлфия Авзалова Актаныш районында, Актаныш авылында. Илһам Шакиров Сарман районы. Габдулла Тукай Арча, Сара Садыкова Казан. Син шулай дип уйлыйсың. Яхшы. Габдулла Тукай Казанда тумаганмы? Юк. Юк. Әлфия Авзалова Актанышта туган. Актаныш районы, Актаныш авылы дидең. Ие. Кабул иттем. Зилә ничек уйлый? Мен Илгиз белән килешәм. Иван Шишкин Алабугада туган. Әлфия Абзалова Актаныштан. Әйе. Илһам Шакиров Сарманнан. Габдулла Тукай Арчадан. Һәм Сара Садыкова туган Казанда. Чынлап та бик дөрес, икегезгә дә 5 балл. Чөнки 5 җавапны да дөрес туры китердегез. Бу тур сезгә бик җиңел булды ахрысы. Ие. Җиңел булдымы? Сез димәк безнең Татарстанда туган күренекле шәхесләребез турында бик яхшы беләсез. Өченче турыбыз безнең ортак җавапны сайла дип атала. Бу турда сезгә шулай ук сорау яңгырый, җавап вариантлары тәкъдим ителә. Һәм сез шушы сорауга туры килмәгәнен, дөрес булмаганын сөйлисез. Беренче сорауга җәмәгать транспорты. Бу сорауга беренче булып Зилә җавап бирәчәк. Ничә балл белән бәялисең? 8. 8. Эльвина ничә балл белән бәяли? Мен дә 8 балл бәялим. 8 балл куябыз. Хәзер җавап вариантларын тәкъдим итәм. Димәк, җәмәгать транспортлары: поезд, метро, автобус, велосипед, трамвай, троллейбус. Зилә, син җавап бирергә әзерме? Әйе. Синеңчә? Велосипед. Велосипед нәрсә? Велосипед ул һәр кешенең үзенең транспорты була. Җәмәгать транспортына керми дип саныйсың инде. Әйе. Эльвина, син? Минемчә дә велосипед. Ярар, һәр кешенең аерым поезды була алмыймы? Юк. Кечкенә поездлар, уенчык поездлар.
Сенде балаларга. Дөрес, мин сезнең бутамыйм. Велосипед чынлап та җәмәгать транспортына керми. Афәрин кызлар, дәвам итәбез. Йырткыч кошлар дип яңгырый безне киләсе биремебез. Бу сорауга инде беренче булып Эльвина җавап бирәчәк. Ничә балл белән бәялисең? 9 балл куя безнең Эльвина. Әзилә 10. 10. Яхшы. Хәзер җавап вариантларын тыңлыйбыз. Бөркет, ябалак, килгән, лашын, каршыга. Бер генә вариантны сөйләгез. Дөрес булмаган. Дөрес булмаган. Бирем бит шулай яңгырады. Тутыйкыш, лошын. Тутыйкыш кемнән? Тутыйк, юк, берсенә сөйләгез. Тутыйкыш. Мин дә тутыйкыш дип уйлыйм. Ни өчен? Чөнки бүтәннәре аларның йырткыч кошларга керәләр. Бу сорауга дөрес җавап бирде. Чынлап тутыйкыш йырткыч кошлар рәтенә керми. Өченче сорауга күчәбез. Шалкан әкияте геройлары. Инде бу сорауга Зилә җавап бирер беренче булып. Ничә балл белән бәялисең? 10. Эльвина, син? Инде 10. 10 балл куйдылар кызлар. Әйдәгез җавап вариантларын тыңлыйбыз. Бик җиңел сорау минемчә. Әби, кыз, эт, тавык, песи, бабай. Шалкан әкияте геройлары. Зилә, җавап бирәсең? Минемчә тавык. Эльвина, синнән дә сорыйм. Инде сөйләп килешәм, минемчә тавык керми. Тавык чынлап та Шалкан әкияте геройлары арасына керми. Шалкан әкиятен искә төшергәле иң элегәндә бабай барлыкка килгән. Бабай әби, Кыз, кыз, эт, песи, Тышкан. Тышкан. Безнең менә тышкан чыгып калган булган икән. Шулай бит. Яхшы кызлар, һәрберегезгә дә 10 балл. Уенны дәвам итәбез. Безнең әлегә тигезлек. Һәр кайсыгызга да 59 балл. Афәрин, мондый хәлнең әле булганы юк иде. 4нче тур хәлиткеч тур алдына бездә абсолют тигезлек. Инде 4нче тур кайсыгызның көчлерәк икәнен күрсәтер. Инде акыл батыл тапшыруның соңгы турына да аяк атлыйбыз. Һәм беренче булып без Эльвина белән уйнарбыз. Эльвина, кәефләрең? әйбәт. Сез бик тигез барасыз әлегә. Җиңәсең киләме синең? Әйе, Ялкаулык дигән әйбер буламы синдә? күбрәк тәйе. Ничек җиңәсең аны? Әни булыша. Әни булыша. Әйе. Ярар, бүген инде әниң сиңа булыша алмый. Бүген инде син үзең үз сорауларыңа, минем сорауларыма җавап бирәчәксең. Миннән сиңа 10 сорау, синнән тиз арада җаваплар. Әгәр дә ни белмисең икән, белмим, алга таба яки калдырабыз дип әйтергә кирәк булачак. Хәзер җавабың өчен сиңа 1 балл. Бу турда син максимум 10 балл эшли аласың. Төштекме? 10 балл топлап, бәлки син алгарак та чыгарсың әле. Әгәр дә син әзер булсаң, башлыйбыз. Беренче сорау. Помидорны башкача ничек атыйлар? Томат. Дөрес. Олимпия уеннары эмблемасы ничә буҗрадан тора? 8. Дөрес түгел, 5. Шыршы ылысы нинди төстә? Яшел. Дөрес. 12дән 5-не алгач җавап ничә була? 12 минус 5. 7. Дөрес. Сыер, эт, тавык булар нәрсә? Йорт хайваннары. Дөрес. Өч пишмакның ничә пишмагы була? 3. Март кайсы ел фасылы ае? Яз. Дөрес. Суда юынып алды, өсте коры калды. Ул нәрсә? Суда юынып алды, өсте коры калды. Табышмак бу. Суда юынып алды, өсте коры калды. 1, 2, 3. Җавап юк, бу каз була иде. Рим шәһәре кайсы илдә урнашкан? Италия. Дөрес. 2 песидә ничә борын була? 2. Дөрес. Син 8 сорауга дөрес җавап бирдең. Афәрин, бик яхшы нәтиҗә. Зилә, инде син моңарчы акыл батыл тапшыруын караганың булгандыр. Сорауларга җавап биреп караганың бар идеме? Әйе. Һәм ничек синең нәтиҗәң? Әйбәт әйе. 10 сорауга дөрес җавап бирә алдыңмы? Әйе, кайбервакытта җавап биргән бар. Бүген инде менә хәзер синең шәхсән үзең белән уйныйбыз. Миннән сиңа 10 сорау, синнән җаваплар. Дөрес җавап бирсәң 1 балл өстәлә. Ялгышасың икән, балл өстәлми инде. Белгән соравыңа җавап бирәсең, белмәгәнне белмим, яки алга таба дип әйтергә кирәк булачак. Аңладым.
Син әзерме? Әйе, Башлыйбыз. Кайсы яшелчәне тураганда күз яшы ага? суган, Дөрес. Спорт уеннарында беренче урын алган җиңүчегә нинди медаль тапшырыла? алтын, Дөрес. Ромашка чәчәге таҗлары нинди төстә? ак, 9-га 4-не кушка жавап ничә була? 9 плюс 4. 13, Дөрес. Карп, алабуга, шуртан. Булар нәрсә? елгалар, Карп, алабуга, шуртан. Дөрес түгел, балык була бу. Ромбның ничә ягы була? ромбның 4, Дөрес. Август кайсы ел фасылы айы? август җәй, Дөрес. Йомры, йомшак, сары йомгак, йөгереп йөри чирәмдә. Ул нәрсә? шиби, Дөрес. Истанбул шәһәре кайсы илдә урнашкан? Төркиядә, Дөрес. Эш әтәштә ничә күз була? 3 әтәштә 6 күз була. Дөрес. Син 9 сорауга дөрес җавап бирдең, 9 балл сора. Искиткеч күңелле уен булды безнең бүген Зилә һәм Эльвина белән. Кызлар, сезгә уен ошагандыр инде. Әйе, Сезгә киләчәктә дә уңышлар телим. Әлбәттә, сезнең белән тагын очрашырга насыйп булсын дигән теләктә сезнең белән саубуллашабыз. Киләсе очрашуларга кадәр. Саулыгыз, сау булыгыз. Мен үземнең белемнәремне сынап карадым. Һәм киләчәктә дә бу тапшырырга киләсем килә. Беренче, икенче тур миңа кызык булды, 4нче тур авыррак булды ахрысы. Чөнки тиз арада кошып калудан булалар. чөнки мин монда үземнең белемнәремне сынап каралдым һәм миңа аеруча ошаган әйбер, без үзебезгә бал куя алабыз. Миңа иң ошаган тур ул икенче тур. Ни өчен? Чөнки анда тоташтырасы һәм мин шәхесләрне бигрәк тә беләм. Без уенга әзерләнгәндә китаплар укыдык, интернеттан да, интернет челтәреннән дә шулай ук әйберләр эзләдек, төрле фактлар, төрле информацияны эзләдек. Һәр уен ахырында бәйгенең гомуми нәтиҗәләре үзгәреп тора. Бүгенге батылдан соң турнир таблицасына күз салыйк. Зилә дә, Эльвина да үз белемнәрен сынап, лидерлар рәтендә урын ала. Киләсе батылда нинди үзгәреш булуын нәкъ бер атнадан белербез.